Кыш һәр вакыт көтмәгәндә килә. Алдан әзерлек эшләре башкарылмаса, ярык тагарак алдында басып калуың да ихтимал. Шушы максаттан чыгып, кышын юлларга сибу өчен 200 тонна тозлы ком, 10 тонна реагент әзерләнгән. Төзекләндерү һәм яшелләндерү оешмасындагы 5 үз бушаткыч КАМАЗ машинасы, 5 МТЗ, 3 Беларусь тракторы, 2 фронталь төягеч, 1 махсус юл машинасы, 2 кар эттергеч трактор, 3 мини трактор, 2 мини төягеч техника бүгеннән Мөслим урамнарын кардан чистартырга әзер. Мөслим урамнарын biz инде елда кар чистартудан орындан шөгыльләнәбез. Шул күзлектән чыгып инде без инде октябрь-ноябрь айларында бүтән техникаларны әзерләргә әзерли башлыйбыз. Барлыгы инде безнең бу эштә безнең 25-24 техника катнаша. Бүгенге көндә бүтән техника да әзер, төзек, 100% дип әйтергә була. Без инде елдагыча Мөслимләргә кызлык китермичә, уңайлыкларны тудырга тырышабыз. Комиссия шулай ук МОЗ җәмгыятендә дә булды. Бердә дә техника кышкы сезонга тулысынча әзер. КАМАЗ машиналары 2 эттергеч, 2 төягеч тракторлар карап, барлап куелган. Җәмгыятьтә җәй көне 30-га якын кеше хезмәт куйган. Эш күләме кибү сәбәпле хәзер бераз кимегән. Безнең МОЗ җәмгыятендә бүгенге көндә 20-га якын кеше эшли. Җәйге сезон эшләрен тәмамлап киләбез. Менә санаулы көннәр генә калды. Соңгы эшләрне төгәлләү алдында торабыз. Берничә авылда кичкенә генә эшләребез калды. Сезонга, кышкы сезонга кергәндә инде шулай ук техникаларның әзерлеген карыйбыз. Менә шушы 1-2 машинада бүтән булган техникаларны ремонтлап, менә безнең 3 авыл советы белән договор төзелгән. Шуларны кышкы вакытта шуларны кардан чистартып торырга әзерләнәбез. Менә инде кышлар килеп җитә. Һәр вакыт беренче карлар көтелмәгәндә була, бузлавыклар башлана. Аннан соң безнең шундый гадәт бар бит, день жастенчика дип без водительләрдән көтмәй, шулай коммуналчыкларда әле әзрәк вакыт бар әле соңрак әзерләргә җитешербез әле дигән гадәт бар. Аллага шөкер, бүгенге көндә техникалар безнең барысы да әзер, җитәкчеләр урында, кешеләре бар. Эшләргә шуңа күрә инде менә елдагыча без инде бу кар җыештыру эшләрен тиешле дәрәҗәдә итеп алып барабыз дип. Урамнарның чисталыгы өчен җавап бирүче әлеге оешмаларга кышкы сезонда да техникалар ватылмыйча исән-сау эшләргә язсын. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.